Аның укыйм да сразу яза да башлыйбыз. Татарча диктант. Марсель Галиевның Тимә яшәсен әсәреннән өзек. Әй, игътибар. Туган төбәгемдә табигатьнең үзе шикелле гади карашлы кешеләр белән аралашып үсүемне олы бәхет дип саныйм. Туган, язабыз. Туган төбәгемдә, в родной стороне, төшенәсезме? Туган. Ничек ишетәсез, шулай языгыз. Берни дә кыенлыгы берни дә юк. Нинди хәреф ишетәсез, шуны языгыз. Теге елны язган идек, кешеләр күбрәк иде инде. Әйе, картлар да, кайсылары юк та инде. Төбәгемдә, төбәгемдә татарча хәреф Т. Төбәгемдә, төбәгемдә, төбәгемдә табигатьнең Табигатьнең үзе үзе шикелле туган төбәгендә табигатьнең үзе шикелле гадел карашлы гадел Гадел карашлы кешеләр белән кешеләр кешеләр белән Аралашып, аралашып, үсүемне олы бәхет дип саныйм. Үсүемне, үсүемне үсүемне олы Укыйбыз олы, ә языла о, л. Ы хәрефе, л хәрефе артыннан. Олы бәхет дип бәхет дип саныйм. Саныйм дигәч, һәм кыска и. Олы бәхет дип саныйм. Тикшерәбез. Туган төбәгемдә табигатьнең үзе шикелле гадел, гадел карашлы кеше.